Исәнмесез, Яңа ғасыр каналында турдан-тур эфирда Татарстан хабарлары тапшыруы. Студияда Илгиз Шәккуров. 6 декабрь яңалыклары турында келесі ярты сағатта. Махсус салым режимі шүп үшін түлеу, парк һәм скверларда эшләү мөмкинлеге. Татарда бар, оттуда тәртіпті. Здесь разные случаи бывают. Президент белән очрашуда эшмәкәрләр нинди борчуларын җиткерде, нинди ярдәм булачак. Гөлназ Сайфетдинова тыңлады. Казанның Адымнар белем йорты ЮНЕСКО мәктәпләре исемлегендә. Бу статус нинди җаваплылык өсти? Бүгенге чарадан Фәрүзә Мәҗитова репортажы. Түбәнкам районы Бойгыл авылы халкы медпункттагы уңайсызлыкларга зарлана. Безнең медпунктыбыз искерде. Ни өчен биредә уңайлы шартлар юк? Фельдшер-акушерлык пункты төзелерме? Бу хакта толырак Гөлнара Миңнеханова репортажы. Мөгъҗиза театр студиясендә премьера. Илфак Хафизовның михырбанлык әсәре буенча сәхнәләштергән спектакль ни турында? Шулпан Касымова. Татарстанда бу көннәрдә зәмхәрир салкын булачак. Һава температурасы декабрь ай нормасыннан 9 градуска түбәнрәк тора. Кайбер районнарда төнлә 26 градуска кадәр суыта. Көндездә температура -15 тирәсе тора. Җомга көнгә кадәр шулай аномаль салкын булачак. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белгечләре җылы киенеп йөрергә һәм бик кирәк булмаганда ерак юлга чыкмаска киңәш итә. Махсус хәрби операцияда катнашучыларның гаиләләренә ярдәм күрсәткән эшмәкәрләргә салым ташламасы, бизнес вәкилләре өчен парк һәм скверларда эшләү мөмкинлеге, кайбер тармаклар өчен махсус салым режимы кертү, чүп-чар чыгару нормативлары. Бүген әлеге мәсьәләләр Татарстан президентының эшмәкәрләр белән очрашуы вакытында күтәрелде. Ул Биектау районының Киндерле авылында үтте. Очрашуда 2 дистәгә якын эшмәкәр, тулы составта диярлек хөкүмәт әгъзалары, Дума депутатлары һәм кайбер район башлыклары катнашты. Үз бизнесын булдыру уңышлы эшләү өчен нинди ярдәм һәм шартлар сорый. Гөлназ Сайфетдинова тыңлады. Очрашу Биектаудагы зур складларның берсендә уза. Шунда ук кайбер оешмалар үз эшләнмәләрен тәкъдим итә. Монда баллы ризыктан алып, резинага кадәр куелган. Сарай резина ясыйбыз. Безнең аяк ниенә китә подошва, әлбәттә, һәм дә автопроизводитель запчастлар ясый инде. КАМАЗ, Автогаз, АвтоВАЗ шуларга китә. Без бүгенге көндә бөтен импортный продукцияны безнең нигә рецептурага керә торган алмаштырдык только российский производитель. Үзебездә ясалган чимал моңарчы читтән кертелгән алыштыру мәсьәләләре быел гомумән актуаль. Шушы шартларда кече һәм урта бизнесның тотырлыклы эшләүе бик мөһим ди Рөстәм Миңнеханов. Новые вызовы, значит, новые рынки, проблемы с логистикой, проблемы с импортами, комплектующими. Но надо находить решение, поэтому такие встречи очень нужны. Беренче эш итеп, өлешчән мобилизация буенча алынучылар һәм аларның туганнарына ярдәм мәсьәләсенә тукталдылар. Эшмәкәрләр үз ихтыяры белән гуманитар ярдәм әзерли. Шундыйларга салымны киметүне сорыйлар. Предприниматели сами не поднимают данный вопрос из скромности. Эшмәкәрләр тыйнак һәм бу эшне күңеле кушканга башкара. Шуңа күрә бу мәсьәләне сезнең алда үзләре күтәрмиләр. Салым кодексына үзгәреш кертелсә яхшы булыр иде. Мөрәҗәгатькә шунда ук ачыклык керттеләр. Президент закон мәсьәләсен Дума депутаты Айрат Фәрраховка юллады. Оформили в виде федерального закона. Мондый закон ноябрь ахырында кабул ителде. Олай гына да түгел. Ул инде 2022 елның 1 гыйнварыннан гамәлдә булып санала. Все безвозмездные выплаты. Барлык хәйрия чыгымнары милек кебек әйберләрне биргән күчергән өчен өстәмә салым юк. Ә моның белән бәйле барлык чыгымнар оешманың оештыру чыгымнары буларак карала һәм табышка салымны киметә. Мондый өстенлекләр бар икән, эшмәкәрләр алар турында белергә тиеш ди президент. И посмотреть, как он работает. Некоторые законы иногда принимаются, но правоприменительность очень сложная или невозможна. Поэтому здесь вместе с налоговой инспекцией мы посмотрим, чтобы как удобный и эффективно. Киләсе елның 1 гыйнварыннан ювелир тармагы өчен махсус салым режимы бетерелә. Табыш күләменә карамыйча гомуми режимда түләргә тиеш булалар. Ювелир эшләнмәләренә бәя 30% артырга мөмкин. Көмештән милли бизәнү әйберләре ясаучылар өчен бу сынау булачак. Әлеге һөнәрне югалтачакбыз диләр.
наибольшую часть себестоимости которых составляет как раз труд мастеров, это крах. Шушы тармакта эшләүче кече оешмалар, эшмәкәрләр бәя арткач базардан китәр мөгаен. Республика үз тарихи традицияләрен югалтачак. Базарда күпләп җитештерелгән, милли үзенчәлеге булмаган бизәнү эшләнмәләре генә калырмы? Дәүләт думасында эшче төркем булдырып, бу сорауны карарга ышандырдылар. Если мы это потеряем, конечно, не очень хорошо будет. Я не думаю, что мы там большие налоги, 3 копейки, наверное, собираем. Вот зарабатывают вот эти большие, вот они это выдавливают маленьких. А маленькие делают вещи такие, ну, которые интересны для клиента. Яңа сораулар эшмәкәрләрдән бар. Шуларны федераль үзәккә алып барабыз, Минфин белән, Федеральная налоговая служба белән, шулар белән бергә дискуссиялар алып барабыз. Һәм менә шушы сорауларны алар без канунга кертергә тиеш. Түбән Кама эшмәкәрләре парк һәм скверларда сәүдә итеп булса да, ниндидер хезмәтләр күрсәтү, самокат роликларны арендага биреп булмаудан зарланды. Анда трафик бар, анда кеше йөри. И кешеләргә дә шул услугалар кирәк. Бүген, например, даже парикмахерлар, аларның эшләсе килә паркта. Просто урындык куеп кешеләрне стрич. Но закон буенча хәзер аларга ярамый. Президент бу мәсьәләне 2 ай эчендә хәл итәргә кушты. Көнкүреш калдыклары өчен түләү нормативлары буенча да сорау бирделәр. Һәр очрак аерым өйрәнеләчәк. Президент төзелеш министрына йөкләмә бирде. Татарда бар бит, оттуда здесь разные случаи бывают. Но ведь вопрос только в справедливости, чтобы это было справедливо. Әгәрдә сез әйткәнчә буның хаклы булырга мөмкин түгел, ул чакта бу нормативларны карап. Фермерлар тәкъдимен бүген Тукай районыннан Минталип Миңнеханов җиткерде. Бертектә үстерәбез, без яшелчә дә үстерәбез, бәрәңге дә үстерәбез, пока стабильный, нормальный хозяйство. Но, Рустам Нургалевич, дальше больше вопросларны решайтар өчен кирәк, обязательно, значит, безгә нормальный хранилищелар. Бушка почти сатабыз, подработки нет, хранения нет, фасовки нет. Поэтому вот эту линию, эту программу надо... Совершенно верно, Рахмат Рустам Нургалевич. Татарстанда бүген кече һәм урта эшмәкәрлек тармагында 163 мең кеше эшли. Шушында очрашуларда аларны борчыган сораулар, проблемалар ачыклана да һәм үсешкә комачаулаган мәсьәләләрне хәл итәргә мөмкинлек бирә. Биектау районыннан Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Быел Татарстанда 4 хәрби комиссариатны төзекләндергәннәр. Шуларның берсе Биектау районында урнашкан. Бүген аны Рөстәм Миңнеханов барып күрде. Бу бина 50 ел элек төзелгән була. Ярты ел эчендә аның түбәсен, тәрәзә ишекләрен, инженер челтәрләрен алыштырганнар. Диварларны ныгыталар, яңа җиһаз һәм техника куялар. Президентка хәрби комиссариатлар эшчәнлегендә кулланылучы цифрлы технологияләр турында да сөйләделәр. Алар ярдәмендә армиягә чакырылырга тиешле егетләрнең шәхси карточкасын секунд эчендә табарга мөмкин. Татарстанда хәрби комиссариатларны быел төзекләндерә башладылар. Моның өчен республика бюджетыннан 285 миллион сум акча бүлеп бирелә. Сколько военкоматов мы привели в порядок и сколько нам надо еще? Мы привели в порядок 4 военкомата в этом году. Программа до 26 года, все 39 планированы. Хотя частично мы, конечно, ремонты делали при подготовке к конкурсу. Но вот такого плана ремонта, конечно. Хороший ремонт. Мамадышта Олег Сорокин һәм Александр Кореев истәлегенә хәтер токталары ачылды. Алар икесе дә Украинадагы махсус хәрби операциядә һәлак булган. Истәлек токталарын 2нче лицей диварына урнаштыралар. Егетләр монда укыган. Өлкән лейтенант Олег Сорокинга 27 яшь була. Ул Мәскәүдәге хәрби училищены тәмамлаган. Хәрби операция вакытында 200 хезмәттәшенең гомерен саклап кала. Каршыя качкан утны гәүдәсе белән каплаган. Ул батырлык ордены иясе. Танк ротасы командиры капитан Александр Кореев 32 яшь була, ул Казанның танк училищесын тәмамлаган. Махсус операциядә февральдән бирле катнашкан. Суворов медале иясе. Мамадыштагы лицейда батыр егетләр истәлегенә кул көрәше һәм баскетбол буенча ярышларда узды. Наш сын прожил хоть и свою короткую жизнь. Улыбызның гомере кыска булды, әмма ул якты эз калдырып китте. Бик күпләрнең күңелендә аның турында җылы хатирәләр саклана. В памяти у многих людей. Девочки любили, мальчики уважали. Кызлар аны яратты, егетләр хөрмәт итте, укытучылар сокланды. Шундый акыллы, төз гәүдәле, тәрбияле иде. Ну, родился таким и по жизни шел именно таким.
Койбір даруханелер хәзір дарулар ясый башлайшақ. Ил президенті Владимир Путин мұны рөхсәт итә тұрған законны имзалады. Ясалған даруларны билгеле бір дозадағын алырға ярый. Канун ветеринар аптекаларға да қоғылашақ. Ең мөхиме ұйышманың фармацевтика бойынша лицензиясы, шахадатнамасы болсын. Канунның авторы Дәүләт Думасы депутаты Айрат Фәррәхов. Закон проектын ул 3 ел элек тәкъдим иткән була. Түбәнкәм районындағы Байгыл ауылында яшәүчеләр яңа ФАП турында хыяллана. Әлегә аларга күрше авылдан мобиль бригада килеп атнасына 2 тапкыр медицина ярдәме күрсәтә. Халыкны 20 ел төзекләндерелмәгән бинада кабул итәргә мәҗбүрләр. Байгылдагы медицина пунктына Байдан-Кена авылында яшәүчеләр дә килә. Түбәнкәм районының сәламәтлек саклау идарәсендә монда гомер итүчеләргә ярдәм итәргә телиләр. Тик әлеге 2 авыл халкының саны 200-гә дә тулмый. Дәүләт нормативы буенча ФАП төзү өчен ким дигәндә 300 кеше булуы шарт. Проблеманы хәл итүнең нинди юлы бар? Моны Гөлнара Миңнеханова белеште. Безнең медпунктыбыз искерде. Вероника Боярова Байгыл авылында 20 ел яши. Биредә нигездә өлкән яшьтәге кешеләр гомер итә. Төрле авырулары бар, сәламәтлекләрен еш тикшертеп тору мөһим. Верониканың ДЦП диагнозы куелган 15 яшьлек кызына да табиблар ярдәме гел кирәк. Без инде авыл кешеләре белән берничә тапкыр үзебез ремонтлап та карадык, буяп та карадык. Но анда уже грибок чыккан. Аны берничек тә уже бернәрсә белән дә алдырып булмый. Әлеге медицина пункты көн сайын ачык булмый, ә бит авыру план буенча килми. Кинәт хасталап китсәң, ни эшләргә кирәк ди халык. Менә минем бабаемны әйтәсем килә. Операция ясадылар, сосудистик йөргәдә. Хәзер менә аңа уже шофлы симәт итәгә. Байдан-Кена һәм Байгыл авылларында 142 кеше теркәлгән. Фельдшер-акушерлык пунктын ачу өчен халык саны җитми. Моның өчен норматив буенча кимендә 300 кеше булырга тиеш. Шуңа күрә пациентларга иске бинада хезмәт күрсәтәләр. Биредә фельдшер эшли. Атнага 2 мәртәбә мин монда Байгыл ФАПына киләм, подворный обход уздырырга һәм вызовларны обслуживать итәргә. Вакцинацияны, диспансеризацияны без Каенлы ФАПында уздырабыз Байгыл халкына. Яшы 65-тән арткан кешеләрне медицина пунктына илтеп кую өчен республикада махсус программа кабул ителгән. Моның өчен авырып киткән өлкәннәр фельдшерга мөрәҗәгать итәргә тиеш. Да, конечно. Они звонят, да. Медицина ярдәме кирәк булганда, бу хакта фельдшерга шалтыратып әйтү мөһим. Өлкән яшьтәгеләргә үйләреннән чыгып йөрү авыр да булырга мөмкин бит. Монысы хак. Шул ук вакытта Каенлы авылындагы фельдшер-акушерлык пункты бердән 2 чакрым ераклыкта гына урнашкан. Биредә яңа ФАП төзү каралмаган, кеше саны җитми. Иске бинаны да бюджет акчасына ремонтлый алмыйлар, чөнки ул җирле хакимият карамагында түгел. Аның бер өлеше Кама аланы хастаханәсенеке дип санала, ә икенчесе шәхси милек. Шуңа күрә бу объектны төзекләндерүдә кыенлыклар туа. Димәк, җирле халыкка әлеге бинадагы шартларга риза булып яшәргә яисә медицина пунктына илтү хезмәтеннән файдаланырга кала. Түбәнкәм районыннан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы. Казанда тагын сүрем газы белән агуландылар. Бу соңгы 2 тәүлек эчендә инде 3нче очрак. Гадәттән тышка Ибраһимов урамындагы 5 катлы йортта килеп чыга. Анда 21 һәм 22 яшьлек кызлар зыян күрә. Хәзер алар шәһәрнең 7нче хастаханәсендә. Килеп чыккан хәлнең сәбәпләрен прокуратура ачыклый. Белгечләр газ җиһазларын кулланганда иминлек таләпләре үтәлгәнме юкмы, шуны тикшерәчәк. Исегезгә төшерәбез, якшәмбе көнне Казанда 2 бала сүрем газы белән агуланган иде. Ел башыннан Татарстанда 40 шундый очрак теркәлгән. 9 кеше үлгән, 79-на зыян килгән. Светофор куйгач юлда бүке җыела, чүпне теләсә кая түгәләр, мәктәптән начар ашаталар. Халык контроленә ноябрь аенда шундый мөрәҗәгатьләр килгән. Халык тагын ниләрдән зорлана? Бу хакта Реальное время интернет-газетасы яза. Казанның берничә телдә белем бирүче Адымнар мәктәбе ЮНЕСКО карамагындагы мәктәпләр исемлегенә кергән. Бүген бу турда Россиянең ЮНЕСКО эшләре буенча комиссиясе җаваплы сәркатибе Григорий Орджоникидзе хәбәр итте. Нәкъ бүген Казанда полилингваль белем йортында ЮНЕСКО комитетының яшьләр модели сессиясе ачылды. Илнең 14 төбәгеннән килгән укучылар үз өлкә республикаларындагы мәдәни табигый һәйкәлләрне саклау турында фикер алыша, үз проектларын остазлар алдында аклый. Аларга үз киңәшләрен Минтимер Шәймиев тә бирде. Вчера буквально было решение о повышении статуса, то есть придании статуса школе Адымнар, статуса ассоциированной школе ЮНЕСКО. Хәзер Адымнар күп телле мәктәбе ЮНЕСКО белән турыдан-туры бәйләнештә. Казандагы комплекс махсус статус алды. Бу укучыларга кеше хукукларын өйрәтү, мәктәп усагысыннан ук табигый һәм мәдәни һәйкәлләр буенча белем бирү кебек зур җаваплылык өсти. Мәктәпләр арасында төрле чаралар була.
дөнья күләм төрле проектларда без катнашып барабыз. Шуңа күрә гомумән алганда ул менә балалар өчен һәм укытучылар өчен теге аралашу мөмкинлекләрен арта дигән сүз. Бүген ЮНЕСКО комитеты яшьләр сессиясенең адымнарда узуы да очраклы түгел. Чит төбәкләрдән килүче егет-кызлар Татарстандагы иң заманча белем бирү үзәгендәге мөхит белән таныша. Алар ЮНЕСКО форумының иң яшь катнашучылары, кичкенәдән бөтен дөнья мирасы белән кызыксынучылар. Тарих һәйкәлләрен торгызу буенча аларга тәҗрибәле остаз Минтимер Шәймиев үгет-нәсихәт бирде. Молодежное крыло появилось далеко не случайно. Потому что мы каждый раз говорим, молодежи надо передавать эту ответственность, научиться взять ее на себя, потому что будущее всегда за молодыми. ЮНЕСКОның 45-нче съезды Россиядә узарга тиеш иде. Тик дөньядагы вазгыять комачаулап, ул башка илгә күчерелде. Проводим ведь юбилей одной из конвенций ЮНЕСКО. Ну как можно, вообще не укладывается в голове, я искренне говорю, такой организации, чтобы еще попытаться причинить какие-то препятствия. Это недопустимо. Теге яки бу тарихи корылманы ЮНЕСКОның бөтен дөнья мирас һәйкәлләре исемлегенә ничек кертергә? Форумга җыелган укучылар мәртәбәле жюри каршында үз проектларын яклап, бу мәсьәләдә үзләрен сынап карый. Раевский, Богородицкий, мужской монастырь. Прошу вас, ребят. Адымнар мәктәбе укучылары Раифаның ирләр монастырен ЮНЕСКО исемлегенә кертергә тәкъдим итә. Комиссия каршына чыгар алдыннан 10нчы сыйныфта белем алучы егет-кызлар ай буе әзерләнгән. Большая ответственность лежит на нас. Бу зур җаваплылык. Бүгенге чара уен гына түгел, чынлап та безнең өчен зур тәҗрибә булды. Без үзебезне ЮНЕСКО комиссиясе каршында басып торган кебек итеп хис иттек. Ханты-Манси укучылары Силава авылы комплексын, Рязандә яшәүчеләр Косым шәһәрен тәкъдим итте. Яшьләрдән ЮНЕСКО әгъзалары сәнгатьтә дә яңалык көтә. Очень хочу услышать какие-то проекты, связанные с музыкой, для того, чтобы... Минем музыка буенча төрле проектларны күрәсем килә. Мин аларны музейга алыр идем һәм 100 елдан соң аның кыйммәте икеләтә артачак. Яшьләрнең проектларын игътибар белән күзәтеп барачакмын. Казанның Адымнар мәктәбендәге конференциядә Россиянең 14 төбәгеннән 50дән артык яшь делегат катнаша. Чараның төп максаты балаларны кечкенәдән кешелек мирасы белән таныштыру һәм аларны сакларга өйрәтү. Фәрүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Мәскәүдә закон чыгаручылар советының халыкара хезмәттәшлек проблемалары буенча комиссиясе утырышы узды. Бу комиссияны Фәрит Мөхәммәтшин җитәкли. Бүген алар 2022 елга нәтиҗә ясады һәм яңа шартларда хезмәттәшлек алып бару турында фикер алышты. Яңа икътисади һәм мәдәни элемтәләр җайларга, дустана илләр белән хезмәттәшлек итәргә кирәк ди Фәрит Мөхәммәтшин. Безнең ил өчен уңышлы юнәлеш дип Азия Тын океан төбәге һәм ислам илләрен атый. Алар белән Татарстан арасында элемтә җайга салынган. Хәзерге тышкы басымга карамастан, партнерлар белән хезмәттәшлек дәвам итә. Бүгенге җиңел булмаган елларда үзебезнең күп төрле производстволы республикаларның эшләгән эшләрен тәэмин итү, алар белән аралашып, чит илләргә чыгарып, алар белән фикерләрне ныгытып, менә шулай итеп эшләргә киләчәктә дигән ният белән җыелабыз. Тарихи документлар белән танышырга кирәк булса, хәзер архивка барып йөрисе юк. Барлык мәгълүматны өйдән торып та белергә мөмкин. Бүген хөкүмәт йортында журналистларга архив эшен заманчалаштыру турында сөйләделәр. Алдынгы технологияләр мәдәни мирасына, милли хәзинәләрне саклауда зур ярдәм итә диләр. Бу юнәлештә Татарстанда без тарихта эзлебез дип аталган проект гамәлгә ашырыла. 4 ел эчендә анда 162 гаилә катнашып, нәсел шәҗәрәләрен тәкъдим иткән. Бүген Татарстанның архив эше буенча дәүләт комитеты һәм Россиянең иҗади эшчәнлек нәтиҗәләренә булган хукукны саклау үзәге арасында килешү имзаланды. Аның нигезендә цифрлаштырылган архив документларының авторлык хукуклары заманча блокчейн технологиясе ярдәмендә сакланачак. Гомумән цифрлаштыру елында заманча алымнарга зур игътибар бирелә диләр. Мисал өчен саклауга тапшырылучы документның тарихи әһәмиятен өйрәнү өчен ясалма интеллект кулланыла. Госуслуглар иң беренче булып цифрлаштырдык. Хәзер инде безгә менә справкаларын алыр өчен, архив справкалары өчен кеше безгә килми, МФЦ аша, пенсионный фонд аша, госуслугилар аша безгә үзенең җибәрә һәм без алганга тиз арада җавап бирәбез.
Бүгін Татарстанда бір жолы 3 футбол манежы ашылды. Оларның Биіктаудағысы Эверест, Буата түзілгені Мақсат деп, Әминзәләнікі әлгі район есімі білән отала. Биіктаудағы манежны ашу тантанасында Рүстем Миңниханов қатнашты. Буа һәм Минзәлә районлары білән онлайн элемтәгә шықтылар. Президент белгіләп үткәнчә, яңа футбол манежлары республика халқы өчен спорт белән шөгыльләнү мөмкинлеге бирә. Бу объектларның түбәсе ябулы, аларда ел әйләнәсе футбол уйнарга мөмкин. Монда спорт мәйданчыгы, киену, шишену һәм юыну бүлмәләре бар, медицина ярдәме күрсәтү кабинеты эшли. Рөстәм Миңниханов 3 райондагы манежларга да спорт җиһазлары сатып алу өчен сертификат тапшырды. Оннары кырга чыгып, уенга старт бирде. У нас есть программа, чтобы в каждом районном центре был манеж. Сегодня мы имеем 6 в этом году, 6 до этого было построено, 12 на следующий год, 4. И таким образом мы везде обеспечим, чтобы наши дети в каждом районе имели доступ тренироваться и играть в футбол. Яхшы газоны, уйнарга яхшы расстояние от ворот до ворот бик күп. Мин футбол башладым йөрергә, телевизорда карадым футболны. Үземә дә барысы килде. Монда манежда бик матур, әйбәт, зур воротлар, яхшы газон. Кәрим Тинчурин театры каршында эшләп килүче Могҗиза театр студиясе премьера тәкъдим итте. Ул Илфак Хафизовның миһербанлык әсәре буенча сәхнәләштерелгән. Әлеге спектакль аша гаджетлар заманында чын аралашудан читләшә барган бала һәм яшүсмерләргә дуслыкның кыйммәтен аңлатырга телиләр. Премьераны физик мөмкинлеге чикле балалар әзерләгән. Алар театр студиясендә Татарстанның халык артисты Зөфәр Харисов җитәкчелегендә шөгыльләнә. Бергәләп сәхнәдә Могҗиза ясый башлауларына 5 ел. Михырбанлык әсәрен Илфак Хафизов Могҗиза театры өчен махсус язган. Ул интернет аша танышып дуслашкан малай кызлар турында. Гаджетлар ярдәмендә аралашканда барысы да үзен ялгыз хис иткән. Көнкүреш кыенлыгы аларны бу хәләттән коткара. Фатирларында ут бетә, интернет булмагач балалар урамга чыгарга мәҗбүр. Чын дуслыкның, җанлы аралашуның тәмен шунда татыйлар. Физик мөмкинлеге чикле артистлар сәхнәдә үзләрен бик иркен тота. Тәҗрибәле остазлар белән шөгыльләнгәч, рольләрне дә яхшы башкаралар. Театр ул минем өчен хыял тудыру. Монда дуслар белән аралашу рәхәт. Әлеге театр студиясе быел 5-нче сезонын ачты. Аны Могҗиза дип атарга балалар үзләре тәкъдим иткән. Тинчурин театры сәхнәсендә чыгыш ясауларын һәм артист булу теләкләре чынга ашуны чын Могҗизага тиңлиләр. Аны Лимамиев Галескар Камалның 1-нче театрында Кәрим Тинчуринның Сүнгән йолдызларында уйнаган. Хәзер аның өчен сәхнәдә үзе генә уйнаячак. Махсус моноспектакль язылуын әйтте. Анелның режиссер да буласы килә икән. Режиссер булсам, сәхнәгә шундый сәламәтлекләре җитлеккән балалар турында пьеса язар идем. Халыкка дәрсе гыйбрәттер театр. Күңелдә йоклаган дәртне уятыр. Айрат Якупов шигырь укырга ярата, артист булгач хәтерне яхшыртырга кирәк ди. Сәхнә осталыгының башка серләрен аларга Кәрим Тинчурин театр артистлары Гөлназ Нәүбәтова белән Салават Хәбибуллин өйрәтә. Әлеге балалар белән эшләү башта авыррак иде, шундыйсын әйтик. Аннары соң инде без бер-беребезгә күнектек. Һәм шуннан соң инде бер-беребезне аңлый башлагачтан соң безгә күпкә җиңелрәк булып китте. Бу балалар менә бөтен телекләре белән җаннары, тәннәре белән эшлиләр шушында. Могҗиза театр студиясын булдыруда Тинчурин театры директоры Фәнис Мөсәгыйтов зур өлеш керткән. Беренче вакытларында анда 7 бала йөрсә, хәзер 15 кеше шөгыльләнә. Аларга бар яктан да Во благо вместе инициатив төркеме җитәкчесе Альбина Сәлимгәрәева булыша. Режиссерлары Зөфәр Харисов яшь артистларның уңышларына чын күңелдән куанып, яңа премьера куярга теләвен белдерде. Шушы көннәрдә, Аллаһ бирсә, Экзюпериның маленький принц, бәләкәй принцына тотынырга ниятләп торабыз, чөнки принц бездә табылды, бер матур гына, чибәр генә бер җегете бездә пайда булды. Бездә аның апасы йөридер инде, шул энесен алып килде. Могҗиза театр студиясе бик күп конкурсларда җиңү яулаган. Мөмкинлекләре шикле булса да, сәләтләре шиксез балаларның. Шуның белән дә бәхетле алар. Шулпан Касыймова, Владимир Гурьянов, Яңа гасыр каналы.
Республиканың район шәһәрләре яңа елга әзерләнә башлады. Менә Яршалының Зяб бистәсендә шыршы түгел трактор бизәгәннәр. Бу эшкә техника сату белән шөгыльләнүче эшмәкәр алынган. Хәзер трактор төрле төсләрдә балкып, тирә-юньдәгеләрнең игътибарын җәлеп итеп тора. Мондый тракторда әлегә йөреп булмаса да, ул күңелне бик яхшы күтәрә диләр Яршалыда яшәүчеләр. Бүгенге менә шундый яңалыклар. Сәламәт булыгыз. Оформите кредит в Акбарсбанке по ставке от 4,5% и получайте кэшбэк за ежемесячное погашение. Оставьте заявку на akbars.ru. Сельхознап Киндери, Татарстан Республикасында ауыл хуҗалыгы техникаларын җитештерүче һәм аларны запас частьләр белән тәэмин итүче алдынгы компанияләрнең берсе. Ышанычлы техника, югары сыйфат, отышлы шартларда нәтиҗәле хезмәттәшлек. Сельхознап Киндери җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте. Ни өчен кешеләр майскины ярата? Чөнки үзебезнеке һәрвакыт саф, сусыл, кыяр, помидор собагында җитешкән, җиләк җимешләре кызарып пешкән, салат яфрагы, укроп, петрушка, свежий яшеллек әзер һәр ашка. Майский теплицалар комбинаты. Ел әйләнәсе витаминнар. Государственный академический ансамбль народного танца имени Файзи Гаскарова с концертом в Казани 6 декабря в культурном центре «Сайдаш». Билеты на сайте ансамбля и кассир.ру. Действует пушкинская карта. Новая клиника сети «Альба-Дент» в Казани. Все виды стоматологических услуг. Современное оборудование, квалифицированный персонал, установка имплантов под контролем собственного томографа, передовые технологии и 100% гарантии, собственная парковка и отличное расположение на первой линии. Переулок Урмале 2А. Все повышают цены, а мы снижаем. Фирменный салон Вятской меховой компании. Торговый центр XL. Ямашева 97, 3-й этаж. Чтобы Новый год был ярким, дарим 23 подарка. 23 подарка в новом 2023 году от магазина Доброцен. Я вижу знаки. Они повсюду. Это знак. Путь свой найдешь или все потеряешь. И это знак. Мудрость озарит тебя или отвернется навсегда. Это знак не больше 60. Однозначно. У дорожных знаков нет двойных смыслов. Даже небольшое превышение ставит безопасность под угрозу. Ну давай же. Пусть все пришлют мне свои СМС-коды. Трах тебе дох! Ай! Вылезай-ка! Вылезать будешь? Если вы сами им не расскажете, никто не расскажет. Берегите ваши секретные данные от мошенников. Узнайте больше на fincult.info. Исәнмесез, эфирда хатırışı чыгарылышым сүзне гәнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Данил Мастер республика халкын якынлашып килүче яңа ел белән котлый һәм ел ахырына кадәр корпус җиһазы заказларына 20% ташлама бүләк итә. Тулырак мәгълүмат 260-766 телефоны буенча. Җөмһүриятебездә антициклон хөкем сөрә, температуралар түбән саклана, явым-төшемнәр көтелми. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыштан Бөгелмә Баулы Азнакай Әлмәттә аязучан болытлы һава 16 градус салкын. Төньяк көнчыгыштан Түбән Кама Яршалы Алабугада болытлы көн температура 14 градус. Төньяктан Актаныш Әберҗи Менделеевскида болытлы 15 градус, урыны белән 18 градуска кадәр суыта. Төньяк көнбатыштан Арча-Кукмара Балтачта явым-төшемнәр көтелми температура 13 градус. Көньяк көнбатышта Болгар-Буа Чүпрәлдә болытлы 12 градус салкын. Шистай Нурлат Мамадышта аязучан болытлы һава температура 15 градус салкын. Төнлә республикабызда урыны белән 22 градуска кадәр суыта. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Альверс банкы сезне якынлашып килүче яңа 2023 ел белән котлый.
Яңа ел сезне мәхәббәт, яхшылыкка төрсен. Мөгъҗизалы мизгелләр, яхшы хәбәрләр, куанычлы вакыйгалар бүләк итсен. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Новый год – это время исполнения желаний. Дедушка Мороз, подари мне на Новый год настоящего друга. Каждому в Новый год нужно верить в чудо, и оно непременно произойдет. Банк Аверс. Надежность имеет традиции. Мәркәзебез Казанда аяз көн явым-төшемнәр көтелми, температура көндез 11-13 градус салкын, төнлә 17 градуска кадәр суыта. Җил төн яктан талгын. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 772 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 86%, җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Кышларыгыз матур үтсен.